Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Мандариннар кыйммәтләнде, ни өчен һәм киләчәктә бәяләр күтәрелүен көтәргәме? Ремонтланган җир асты кичүен кабат яңартуны таләп итән мишалалар мәктәп тукталышында урнашкан объектка зурлана. Мандариннар кыйммәтләнде. Россиядә цитрусы бәясе 1 ел эчендә 50%-ка артканы. Бу безнең илгә җирлек җимеш импорты өчен логистик чыгымнарның кыйммәтләнүе, чит ил валютасының артуы кайбер илләрдә уңышсызлык белән бәйле. Ни өчен мандариннар кыйммәтләнде һәм киләчәктә бәяләр күтәрелүен көтәргәме? Бу хәлне безнең төшерү төркеме ачыкларга тырышты. 109 сумнан 400 сумга кадәр шаллы кибетләренең берсендә мандарин бәяләренең шундый диапазоны бар. Бәягә цитрус сортлары һәм аның үскән җире тәэсир итә. Ләкин сатып алучыларга бу критерийларга барыбер. Алар әйтүенчә тәмле һәм арзан булсын, әмма алар бәяләр артуын гына күргәннәр. Мне кажется, это очень дорого. 400 рублей. Я думаю, что подорожали. Мне кажется, в прошлом году меньше были. Новый год без мандарин как? Никак невозможно. Тут выбор разный. Можно такие взять. Можно за 400, можно за... Сколько я взяла? За 109. Пожалуйста. Но вообще, конечно, с фруктами хуже. Стало с фруктами хуже. Раньше лучше был выбор. Вот я пришла за сливами, слив нет. Бананы подорожали, вот я точно знаю. Прям вообще это такой скачок был. Не помню, в каком месяце, но прям скачок был. А по поводу мандаринов. Ну, подорожали Ну, точно. сезон, потому что. Хотя сезон. снега нету, но уже сезон. Конечно, дорого. В 2 раза дороже. 400 рублей за килограмм – это дорого. Күпләп сату базарында 1 килограмм мандаринның максималь бәясе 280 сум тәшкил итә. Эшмәкәрләр моны чит ил валютасының артуы һәм логистик чыгымнар белән аңлаталар. По географии знаем, где находится ЮАР, Африка, там Южная Африка, Мароккано, где находится. Ну вот представьте, сколько дороги обходятся, сколько они везут это пароходами, везут сюда, потом железной дорогой, автомобилями везут. Действительно, логистика обходится дороже. Моңа кайбер тәэмин итүче илләрдә уңыш булмауда тәэсир итә. Мәсәлән, Абхазиядә узган ел белән чагыштырганда 20 мең тоннага азрак мандарин җыелган. Әлегә Израильдән дә товарлар килми. Пока у нас вот Абхазия мандарин, и ЮАР есть, и Китай, скоро марокканский будет. Шулай ук Азербайҗан, Грузия, Мисырдан товарлар китерүне көтәләр. Сатучылар билгеләп үткәнчә бәяләр язга төшәчәк. Азилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ремонтланган җир асты кичүе кабат яңартуны таләп итә. Сүзе мәктәп тукталышында урнашкан объект турында бара. 2015 елда бирдә капиталь ремонт үткәрелгән, 6 елдан соң автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре берничә тапкыр косметик эшләр башкарганнар, стеналарны һәм түшәмнәрне штукатурлаганнар һәм буяганнар. Вандалар исә барысында бозып барган. 2021 елда диварда рәсем, сулы, курман, көймә, йорт сурәтләнгән була. Пейзаж белән нәрсә булган, нигә яңадан ремонт кирәк? Бу турыда толырак халдагы материалда сөйләрбез. Кайчандыр монда сулык һәм елга сурәтләнгән булган. Рәссам әйтүе буенча, ул Кама ярында йөргәндә табигатьнең матурлыгын күрә һәм барысында җир асты кичи юлындагы диварга төшерергә карар итә. Эш күп вакыт таләп итә. Ул буяулар, пумалалар ярдәмендә рәсем ясый. Ләкин хәзер элеккеге пейзаждан бер нәрсә дә калмаган диярлек. Барысы да вандаллар тарафыннан бозылган. Зачем такую красоту портить? Ну, наш народ такой, особенно молодежь после. Но оно и в свое время тоже так же было. Но я не знаю, почему-то они не ценят вот эту красоту. Здесь безобразие, относимся к этому негативно. После ремонта были прекрасные стены, пейзажи. Вот. Ну, на данный момент, конечно, от ощущения чистоты и порядка ничего не осталось. Вы знаете, когда вот это появились вот рисунки этого художника, я шла и радовалась, думаю, как в лесу идешь. А сейчас, я когда первый раз увидела вот эти все надписи, мне было до слез обидно. Әмма кайбер җәяүлеләр ремонтның сыйфатына да ризасызлык белдерә. Гидроизоляции нигде нет. Нигде нет. И каждую весну сюда бежит ручьями, огромными ручьями снеговая вода. И вот козырька нет, значит, над переходом,
и внешние воды, дождь, снег, значит, тоже влияют на эти стены, и стены осыпаются. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, быел ремонтта гидроизоляция эшләре дә каралмаган, әмма шул ук вакытта вандаллар тарафыннан бозылган стеналар тәртипкә китереләчәк. Азилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Беларусь ярминкәсе чаллы халкын сөендіруін дәвам итә. Ассортиментта хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә күп санлы пуховиклар, дубленкалар һәм курткалар бар. Бай ассортимент һәм киң үлчәмле рәт. Һәр сатып алучыга индивидуаль караш. Ярминкә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Хатын-кызлар сапагилары һәм ярым сапагилар, ир-атлар өчен ботинкалар һәм ярым ботинкалар 100дән артык модель 49 размерга кадәр. Барысы да табигый күннән эшләнгән, кайбер модельләр проблемалы аяклар өчен махсус ясалган. Данная модель женских сапог изготовлена из натуральной кожи высокого качества. Подкладка и стелька из шерсти гарантируют сохранение тепла даже в самые морозные дни. Большой внутренний объем позволит носить обувь с деформированными и отекающими стопами. Широкий каблук обеспечивает устойчивость при ходьбе, а нескользящая подошва с протектором защищает от скольжения в гололед. Шоулар әйтүенчә, барлык ая киемнәре вакыт белән тикшерелгән һәм алар 100%-ка ышанычлы. У меня проблемные очень ноги, поэтому вообще на всякую ногу можно подобрать. Они очень хорошие, на подъемную ногу и самые идеальные. Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чевыча, красная икра, белорыбица – все от производителя. С 13 по 18 ноября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин Сибиряк, проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Продсклад Победа. Сосиски венские от Мецлер 139,90. Пельмени домашние Совнарком 239,90 за килограмм. На базу отдыха требуется истопник. Звоните 953 495 19 13.